Өлкәннәребезнең гомер юлы сикәлтәләрсез, җиңел генә үтмәгән. Бик ватан сугышы китергән авырлыклар, якыннарын югалту ачысы, атта җигелеп эшләү, булар барысы да 80-90 яшьләрен тутырган өлкәннәр башыннан үткән сынаулар. Шушы көннәрдә Буа районының Әлки авылында гомер итүче тыл һәм хезмәт ветераны Сәрия Халиулла кызы Хайбуллиның да 90 яшьлек күркәм юбилее булып үтте. Бәхетле картлык шатлыгын Ак әби хәбәрчебез Мөршидә Җихан белән дә уртаклашты. Әле кайчан гына шушы Әлки авылына Сәрия килен булып төшкән иде. 63 ел узганда киткән. Матур табигатендә ярдәмчел, ачык күңелле кешеләрен дә, кайнанасы Хәдичәне дә бик яраткан иде. Лащи башы кызы дип йөртә башлыйлар яшь киленне әлкилеләр. Күрәсең, Лащи башы авылыннан килгән кызларга аерым хөрмәт йөзеннән шулай әйтү кабул ителгән. Яни сине юбилеең белән котлыйбыз. Сиңа исәнлек, саулык, озын гомер телибез. Эш сөйчәнлеге, туры сүзле, гаделлеге, гомумән холкы белән казанган хөрмәт аны гомере буе узата килә. Әнә үй тутырып балалары бер табын янына җыелган. Кемнәр генә юк, оныклар да, оныкларның балаларын да күрергә насыйп иткән бәхетле Ак әбигә. Özüm biletlerine malayım var, gelinim var. Gelinim Elfiye isimli. Malayım Rail. Раилдән тышта 2 малай, 2 кыз тәрбияләп үстерә. Ире Равил бик иртә вафат булу сәбәпле балаларына әни дә, әти дә булырга туры килә. Yani bizde bir terbiyelerde indi. Kişiye birine timezke, işlerge, buluşurga, kişiye yardımlaşırga hem seneden şuraya iretti bizni. 5 гектар чигендер дә эшкәрттем, гел хезмәттә булдым. Бер кайчанда эшсез тормадым ди Сәрия әби. Ул әле сүзгә дә тапкыр, мәкалләр белән генә сөйләшә. Malaylarını bu yakka şakatıp teyecekte cennetliyim. İşlemezsen iş kene ne yaşarsan kaç kene de. Vay. İşlemezsen bulmay. Килен кайнанага охшап төшә шул. Киленнәре дә берсеннән берсе эшчән. Әлфия исемлесе малтуар ашатыр вакыт җитте дип терлекләр янына ашыкты. Рәсимә белән Венера без киленнәр түгел, беренче көннән үк кызлары кебек якын булдык дип кайнанадан уңуларын уртаклашты. Мин бик канәгать, бөтен туганнар, менә Наил Раиллар, апалары, сеңелләр белән үз туганнарым кебек шул аралашып, бик матур яшибез. Мин канәгатьгә бик каты рәхмәтле. Biz indi әни белән 8 жыл тордык. 8 жыл торганнан соң без аннары аерылып чыктык. Аннары инде без әлдә әни белән матур яшибез инде. Килеп җөрим һәр көнне. Әни дип кенә торалар алар миңа дип мактанып та куйды әле юбилер. Мактанырлык та шул. Әмирхан Еники әсәрләрендәге ана язмышына дучар булучылар да бар бит картаймыш көнендә. Сәрия әбинең гомере заяга узмаган. Тормыш тәҗрибәсен балаларына яшьтән сеңдереп үстерә. Кызларына кайнана әнидән тары бөртеге кадәр генә ким булырга тиеш дип киңәш итә. Туганнар белән дә бөтенебез бергә бик тату яшибез. Киленнәр, туганнар бөтенесе бергә бик тату яшибез. Эш бик зур эшләр булса, кайтып булышабыз. Алар инде иң беренче миңа хәбәр итәләр. Апан ишник икән дип, без инде бергә киңәшләшеп эшләргә өйрәтте инде әни безне. Яшьләрне дә, оларны да хөрмәт итәргә. Хөрмәт дигәннән юбилее уңайнан Сәрия Хайбуллинага Россия президенты исеменнән дә телеграмма килгән. Район, җирле хакимият вәкилләре, Буа якташлык җәмгыяте дә котлап киткән. Без әйтәбез әни үсеп җиткәч, тәти күлмәк авам үзеңә. Үсеп тә җиткәннәр. Тәти күлмәкләренең дә ниндиләре генә юк Сәрия әбинең. 10 яшендә 2 апасы, 2 сеңлесе белән әнисез калган ятим кызның яңа күлмәк аласы килгән чаклары да булгандыр. Ләкин 1942 елда тәти күлмәк түгел, тормыш нужасын кайгыртыр чак. Ана назыннан да мәхрүм калган кыз куна төне кырда көлтә бәйли. Сугыш чиры балаларының язмышы уртак, алар бик иртә улыгая. Әмма балаларының, оныкларының ягымлы карашларын тыйып түр башында шикер итеп утыручы Сәрия Хайбуллинаның әйтерсеңлә паспортына гына 90 яшь. Үзе әле ул, Субханаллах, тере көмеш кебек. Мөршидә Җихан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.